Женщина, которая поет. Урыс эстрадасының бөек җырчысы Алла Пугачева турында әнә шулай дип әйтәләр. Бу сүзләрне ишетү белән минем исә күз алдына татар җыр сәнгатенең бөек җырчысы, легендар җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева килеп баса. Чыннан да җырлый торган хатын-кыз. Исәнмесез, Хәмдүнә апа? Исәнмесез. Хәмдүнә апа дип әйтәм сезгә. Ни өчен апа дип әйтәм? Ханым дип эндәшсәм дә була. Без бәләкәй чактан ук без Казан телевидениесен караганда, кечкенәдән менә шулай карап, тыңлап үскәч, ничектер бер якын апа кебек. Мин хәтерлим шундый бер вакыйганы. Сез җырлый башладыгыз да, әни әйтә, Хәмдүнә Тимергалиева дип, әни әйтә инде. Мен әйтәм, син аны беләсеңме дип, әни әйтә, беләм дип. Мен әйтә, без аңа кашын кунакка барабыз дип сораганым хәтердә. Бәләкәй идем әле. Имеш, әни белгәч инде без инде аңа кунакка барырга тиешбез Казанга шәһәргә. Шундый кызык хәтирә минем бала чакта калган. Һәм чыннан да минем өчен генә түгел, бик күпләр өчен бала чактан ук кадерле, якын һәм шул кадәр күңелгә якын тавышлы Хәмдүнә Тимергалиева бит сез. Менә бу сүзләрне белән юкка гына башламыйм. Сез үзегез бәләкәй чакта радиодан кемне тыңлыйдыр идегез? Бәләкәй вакытта бездә радио телевидение юк иде. Безнең патефоныбыз бар иде. Әйе. Шул минем әткәй инде районга эш белән һәрдаим йөри торган иде. Ватнасына 3 мәртәбә, шуннан ул кассеталар, пластинкалар алып кайтты. 78 оборотка ул төшкәч ватыла торган. Илһам абыйныкын, Әлфия апаныкын алып кайтты. Анан Зифа Басырованыкы бар иде. Сезнең әтигез җырлыйдымы, әнигез җырлыйдымы? Безнең нәсел бөтенесе җырлый. Минем бик каты җырлый әнкәйнең сеңлесе Мәрьям апа җырлый иде. Ул Ленинградский блокада булган кеше, заманда ФЗОга алып китү булган бит әлек. Шушы ФЗОга алып китеп, ул Ленинградта менә блокаданы кичергән кеше, ой, аның җырлавы. Җырчы була алыр иде һичшиксез, шулаймы? Беренче җырчы булыр иде. Беренче җырчы, шул хәтле. Ат тавышлы, калын тавышлы. Әйе. Ана минем әткәй бик каты җырлый. Абыем җырлый, Фәнауи исемле. Минем абый. Ана сеңлем бик яхшы җырлый. Сез барыгыз да кечкенәдән җырлап, ике туганнарында безнең гомумән җырчы нәсел, музыкантлар. Минем абыйның төрле гармоннарда уйнавын, менә минем белән гастрольгә барган баянчылар барысы да аннан борынгыча татар көйләрен уйнарга иренәләр иде. Чөнки минем абый элеккегә 39 елга бит инде ул. Әйе. Элеккегә көйләрне ул теге борынгыча матур итеп уйный. Шуны өйрәнүче баянчылар бар минем белән килгән, гастрольгә килгән вакытта. Сез гаиләдә ничә бала идегез? Бала чагыгыз турында сөйләшик әле. Без былай әнкәйнең дөньяга китергән балалары 8. Баштагы Газнавый белән Фәнауи исемле абыебыз үлгән. Әйе. Баштагы балалар. Былай инде без үстек, 5 кыз, бер малай. Мин 5нче бала. Мин әткәй янында үстем. Әйтсәм, әткәйнең арбасы белән чанасында үстем дисәм, ялгыш булмас. Бар балам, шуны эшлә, бар балам, ат алып кайт. Бар балам, атны җик, барысы минем тарафтан эшләнә иде. Малай урына әткәй мине йөртте. Ул ишле гаиләдә бит барыбер да ул берсе карап үсәләр бит инде балалар. Зурраклар кичкенәсен карый, әтиен иштә шулай бит инде. Әткәй килер колхоз эшендә, кайда без инде өелешеп шунда бөтен бала-чага җыелышып ята идек инде. Ана кир бала-чага арасында ызгышта була, бергәләшү дә була, барысы да үткән инде. Ул һәрбер гаиләдә шулайдыр дип уйлыйм мин. Әлбәттә шулай. Менә бу кичкенә генә авылда, ишле гаиләдә туып үскән кыз баланың җырга мәхәббәте. Сез ничә яшьтән җырлыйсыз? Менә нәрсә белән сезне, нәрсә алып килде сезне зур сәхнәгә, музыка училищесына? Кайдан менә барырга карар кылдыгыз? Үземне белгәннән башлап җырлыйм. Әнкәй дә көйләрне барысында
дөрес итеп җырлыйдыр ең. Сүзләрен белмидер ең, авызыңа нәрсә килә, шуны әйтеп җырлыйдыр ең. Әнкәй. Җырга моңа гаиләдә әйтик менә ел сайын әткәй кунак җыя торган иде. Кунак җыйган вакытта элекеге табыннарда бит гел җыр моң белән үтә. Матур итеп. Ат белән киләләр. Әллә ничә гаилә килә, күршеләрдә дә йоклыйлар. Шул елларны инде без урманда пешән әзерли торган идек. Быел кунак җыя, пешәнне күп эшләргә кирәк дип әткәй пешән эшләтәде. Шул хәтердә калган. Мин 10-нчы сыйныфны укып беткәч, монда Уфага, Высоковольтный урамында УПМ-5 автомат телефоннар станциясы эшли торган трестның организациясы шунда иде. Анда минем идапам эшләде. Анда Лили апам да эшләде, мин дә эшләдем. Династия Тимергалиевых дип йөртәләр иде. Миңа катнашырга туры килде. Идапамның куласында өйрәнчек булып. Ушалы шәһәрендә 2000 абонентка горно-обогатительный комбинатка эшләнде. Телефонная станция. Анан соң Оренбургның Бургсан шәһәрендә анда летчиклар, очучылар әзерләй торган объектта эшләдек. Сартамакта, химзаводта, Заводскада. Химзаводта Серменка башына менәм дә җырлап утырам, апа янында бит инде. Инде теге шабакларны тоташтырган вакытта идапам әйтә, безнең ди Сартамакта ди музыка училищесы бар ди. Әйдә барып тыңлали. Шуннан шушы музыка училищесына, культпростство училище, дирижерское хоровое отделениега мине бер сүзсез алдылар. Инде хәтеремдә бик каты итеп башкорт халкының шаян җыры тәнәкәйне җырлаганым. Ана ритмны карадылар. Инде татар балаларына, башкорт балаларына диктант ясау иде бит инде. Бик история белән кызыксынам бала вакыттан ук. Анда миңа Курская дуга эләкте. Нигә? Билетыма. Теге икенче бөтен дөнья сугышының теге коренной переломы. Шул тема эләкте. Экзаменнарны тапшырып, менә шунда укыдым. Эфирдә язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты, халкыбызның сандугачы Хәмдүнә Тимергалиева. Хәмдүнә апа, сезнең тормыш баскычлары буйлап, әгәр инде үрмәләсәк, искә таба училищедан соң зур сәхнәгә сезне кем алып кирип китте? Училищены күпләр тәмамлый, ләкин бөтен кешегә дә бит әле ул зур сәхнәгә юл ачык дигән сүз түгел. Безнең авылга Казаннан артистлар килде. Ул вакытта инде минем әткәй Күриясе иде. Бик күп балкыртлар асырый идек, мин корт карап ята идем. Әби Сәйд Гали абзыйларның йорты шушымы дип Ильяс абый эндәште инде, шушы мин әйтәм. Күзе корт күзлеген салгач инде мин аптырап карап торалар, әби дип эндәштеләр бит инде. Мин корт карап йөридер ин бакчада. Әткәй үлгәннән соң күп нәрсә бигрәк тә минем өстә калды инде, авылдагы эшләр. Шуннан соң алар балаларга килгәннәр. Беренче артист инде Ильяс Якупов ансамбльдә характерлы биюләр бии торган бик талантлы биюче иде. Шәйләр эштек, сөйләштек, җырлаштык. Менә җырчы кызы бар дип әйткәннәр, сез Хәмдүнә булып чыгасыз инде, мин әйтәм, шушы әйтеп танышып китеп, ул чакырды Казанга, минем җырлаган ишеткәч. Киләле ди, филармониягә ди, тыңланырга ди. Сине эшкә алачаклар ди. Шуннан турыга үзебезгә кил, минем 4 кызым бар ди, синең шикелле. Шуннан соң мин инде авыл җирендә эш күп бит инде. Әнкәй бер үзе. Шуннан соң яңа еллар үткәч,
күзләр үткәч, яңа еллар үткәч, апрель айында мен келдім филармонияға. Ильяс абиларға келдім енді. Ильяс аби мені филармонияға алып келді. Юлдан ғына мен шынан Элгиз Габидуллович Мазитовқа мен сөйлеген қыз шушайында дей, жырлай тұрған қыз. Элгиз Габидуллович мен баштан аяқ қарады. Теге қияфат жолдан бетінде. Ертеге келіп, сіз попробуем, прослушаем дей. Шын қайтып кетті, Ильяс абинің қызларының киімдерін кидім, шәһәрше тігілген. Ана кері каблук кидім, филармонияға барғаш киіп қойдым, каблукны алып барып, прическалар ясадым, ол уақытта бик нешке ұзын едім. Шына кері мен келіп көрді де, Элгиз Габидулловичтің нағыз енді, Ильяс аби Яков айды. Бұбырып қарады мен, аха, товарный вид есть, дейді. Шыннан мені бірінші қуатқа алып кіріп, эстрада бөлігі начальнигі Шагиев ұтарады Абдул Хакилович жиылышып тыңладылар. Ешік түнінде білекегені орындықта бір кіші ұтыра, оңа мен бек иқтибарда етмедім, ешік түбінде ұтырған. Шына мен жырладым енді, шына тауышымны да ашаттылар, өзімні де ашаттылар бұлай бұлғаш. Шынан Шагиев Абдул Хакилович ешік қатында отырған кіші бұрылып, нешлейбіз дей, аларға керек самарадық бет боды. Тауышы яқшы дей. Әлі бұл қыз шекелді жылай алмаған біздің артыстарымыз да бар дей. Сонда, бұл Илхам аби болып шықты. Урамға шыққа Ильяс абидан сұрайым, ешік түбіндегі кіші кем еді ол? Ильяс абидан Илхам Шакиров еді ол дей. Дәннен үстелі суықлы, теге бір түрлі нәрсе өтіп кетті. Әме бет иқтибар етмәдім. Науға дегені кейінген, теге бұрылып та қорамадым. Әме бет Илхам абині сыртымықта көргенім бар еуқыған бақытта гастрольге келгеш. Ашқадар гостиницасының қаршысында скамейкада отырып, газеті қорап отыра. Мен аның Илхам аби екенін біліп, Илхам аби тересінде бұталып жүріп, мен ол күні оқырға да бармадым. Шылай етіп, мен әйінді күзге қатлы дейсізге де ансамбльді шаптырға тұры келдім. Şu ансамбльға бардым, ансамбльдегі қызмет қақым білгеш, менің көз маңғайға мінді. Әзімет көп ма? Қызмет қақы бітіне жоқ. Нешік арыстар ол уақытта шағандар енді Құдайына рахматы. Шуңа есім кетті. Жоқ, мен айтам, мен күзге қатты қойтам әлі десем, қойттым да кеттім. Шуңа күзгені телеграмма артынан телеграмма келді. Сіз Эмил Зәләттен бригадасында ішлейшәксіз еш-жерші болып. Енді мен шылай дегеш, эстрадада ішлерге болғаш енді кеттім. Әнкені бек жібересі келмеді енді. Әнке мен етім, олда қалым кетем. Шылай етіп, Қозанда 76 жылының 22 октябрында келіп үшке орнаштым. Шынан филармонияда ішлей башладым. Эмил ағай Жәләловтың коллективында бек әйбәт коллектив. Эмил ағай бек интеллигентный, эрудированный кіші. Енді меңа енді ауылдан келген бала етіп қарадылар енді. Арсылар арасында шын артистар арасында шымәк әшбейді. Олардың ғұрып қадетлерін білмейм. Біраз сәйіррек те болған мұндар енді. Қыланышлары, сөйләшулері, олар күлкілілері менен қызық етіп. Шыл уақытта мен Әлфия апа болып жырлайдым. Нәфиса Василова болып жырлайдым, тағы кімдер болып жырлайдым мен. Әне үшін кімдер болып жырлайдыңыз? Олар репертуарын жырлайдым. Олардың жырларын. Біздің атақлы композиторымыз Фәрит Хатипов бір күнні. Фәрит айта, Хатипов, сен әгер де Әлфия апа тауышы білән, Нәфиса Василова тауышы білән бұлай жырлап бересің екен, сен келешекте түшіп қаласаң бір кімге керекмеше. Өр-яңы жырлар ал. Өр-яңы жырлар білән өзіңнің репертуарың болсын дейді. Өзіңнің тауышың білән жырлап бір кішіге де шатма дейді. Мене ең нық торы ел көрсеткен шушы Фәрит Хатипов болды. Өзінің жырларын үйрете башлады. Мен аға бек рахмәтлі ол яқтан.
Анан енді Абдулла абай Рахимкулов группасында эшләдем, яшь җырчы булып. 3 айда 10 көн Орта Азия шәһәрләрендә йөрдек. Түркменстан, Таҗикстан, Казакстан, Киргизия, Каракалпак. Соңдан кайтыр алдыннан мен җирсәдем. Җирсәү дигән нәрсәне мен үземдә кичердем. Менә ишеткәнем бар ия. Җирсәү. Мин уже карай алмыйм, якты көнгә дә карай алмыйм, күзем чагыла. Еракка карап өйрәнгән бит без. Анда тау ташырасы. Гостиницадан китәбез, концерт куярга, куядыр икенче точкага име. Теге тау кырыенда ясалган юллар. Булай итеп, аска карасаң, еракта елга ята. Алар өйрәнеп биткәннәр, шул хәтле инде автобус очты. Нидән таудан ычкынып дип уйласаң, алар өйрәнеп биткән водительләр. Тешне кысып барасың. Концерттан соң тешне кысып кайтасың. Икенче көнне авыз ачып булмый, авыз карышкан. Җыр сәнгатенә килеп кергән яшь кыз баланы ничек кабул иттеләр? Кылач яйып кабул иттеме сезне Казан? Ой, минем беренче мәртәбә мине зур концертларга катнаштырдылар опера театрында. Бу булды 77нче ел. Мен 76-да килдем. Җәй көне булды ул. Элек җәйге сезонда бик каты концертлар эшли идек бит. Хәзерге кебек түгел. Җәйнең уртасында, июнь аенда ул опера театрында Солянка дип йөртәбез. Бүтән артистлар катнаша. Шунда мин җырладым. Минем җырлаганны күргәннән соң башка мине зур концертларга катнаштырмадылар беренче ел. Ни өчен дисәң, менә шул концерттан соң минем противникларым, миңа каршы төшүчеләр Көндәшләр күбәйдеме? Көндәшләр күбәйде. Көнләшүчеләр. Ул көнләшүне зависть урысча әйтсәк, мин аны бик каты эшләү дәврендә кичердем. Бик кыңгыраулы булдым. Минем бит инде адреска нәрсә генә сөйләп бетермәделәр. Менә бүген мин сезгә килдем передачага, әйме? Инде нәрсә сөйләрмен икән дип килдем. Чөнки инде 51нче ел эшлим сәнгатьтә. Шул 51нче ел эшләү дәврендә, бу филармония эшләү дәврендә мине бөтенләй сөйләп бетерделәр бит инде. Biz инде дәвам итәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, кемнәр генә безгә кушылдылар. Кунагыбыз Хәмдинә апа Тимергалиева. Хәмдинә апа, сез әйтәсез, көндәшләр күп булды дисез. Сезнең яклар бар име? Бер үзегез көрәштегезме ул көндәшләр белән? Мин әйтергә кирәк, эшләү дәврендә булай әйтсәк, стой смирно солдат шикелле яшәдем. Ни өчен? Бер кешегә дә үзем турында теге ризык бирмәдем. Үземне эшем итәргә. Анасын арслар арасына кушылып сөйләшмәдем бер кашында. Бу сөйләшмәү минем электән бала чактан калган. Минем әткәй бит атырга сүз ителгән кеше заманда. Үзен үзе коткарып калган кеше. Теге Сталинның күзен чыкты дип портрет булмаган авылда да, не только авылда, әле районда булмаган. Әткәй шуның белән катылып калган. Безнең өйдә сөйләшү юк иде. Менә шушы кешеләр белән артык сөйләшмәү мине коткарып килде һәр вакыт. Барыбер миндә бар, ышанып кешегә сөйләшү бар. Менә бу кешенең теге кешегә ышанып сөйләшүе, ул кешегә менә шушылай була, үзеңнең ышанып сөйләшүең үзеңә дошман, үзеңә кире кайта. Бөтен кеше дә чиста күңелле түгел бит. Нәкъ шулай. Кеше бит бер катлы ди. Яши барбер кайышланасың диләр бит. Мин кайышландым. Кайышландыгызмы? Беренче елларны менә шушы үзем турында теге гайбәтләрне булмаган сүзләрне ишетү миңа авыр иде. Минем хәтта атналар буе йокламыйча переживать иткән вакытларым булды. Илһам абыйга әйтәм, Илһам абый бигрәк исемне пычраталар, мин әйтәм, ни эшләргә инде Илһам абый димен. Әрнеп утырам инде бер вакытны.
Ey, hamda şularga сөйләсеннәр ди, сөйләмей башласалар кемгә кирәксең ди. Яхшы яктанмы, яман яктанмы сөйләсеннәр ди. О сиңа популярлык китерәчәк ди. Ул тормышта чыннан да шулай икән. Мин яшьлегем белән кабул итә алмыйдым, чөнки Нахак. нахак сүз ишетергә, чөнки мин теге укыган вакытта апада торып укыдым мин, теге эшләгән вакытта абыйда торып эшләдем мин, теге шит атмосферада булмадым. Уфага килдем, тагын апа янына килдем, укыган вакытта да ана менә шушы хәлдән сразу филармонияга килеп эләктем. Анда инде теге омарта ясы гөш килеп тора. Атмосфера. Менә сезнең шушы гөрләп җад итеп сәхнәгә бәреп кергән вакытыгыз яшьлек бит әле ул, яшьлектә. Яшьлек. Ә беренче мәхәббәтегезне хәтерлисезме? Ой, менә шушы телефон станциясе монтировать иткән вакытта без инде Уфадан килгән монтажницалар, аннан урындагы шул Учалы шәһәрендәге бер егеткә гашыйк булдым инде. Шул хәтле үзәкләрем өзелде ул егет өчен. Бар бит теге бер егетне сөйдем, үзе генә белмәде дип. Минем шушындай мәхәббәт булды. Белмәде дәме? Белгертмәдем дә. Йөрәгем өзеләдер. Бик күп еллар йөрәгем өзелеп яшады шуңа. Соңыннан күрешкәнез булдымы соң? Юк. Әле дә искә төшкән сайын йөрәгем сыза. Инде юк инде күрәсең. Ә нишләп юлларыгыз бергә булмады? Бергә булмады, чөнки аның нәйсе теләге мин гастрольдә йөрергә тиеш түгел. Я сәхнә, я гаилә. Я сәхнә, гастрольдә йөрмисең диде. Ә мин вакытта килеп кенә урнашкан вакыт бит. Мен бер кашында онытмадым гомерем буена. Шул вакытта сәхнә урынына аны сайлысы калган икән дигән уй килгәне буламы? Бик авыр вакытларымда, теге кагы-сугуны күп күрдем филармониядә. Бик авыр вакытларында уйлаган моментларым булды. Тормыш көтеп, бала үстереп ятарым дип уйлаган вакытлар булды. Ә сезнең менә җырлаганда, җылы-җылы җырлаганыгыз, менә җырларыгыз прототипы булмы? Шул кешегә багышлап җырлый дисез. Әнә шушы мәхәббәт, әнә шул мәхәббәт беренче иҗат елларында миңа бик нык ярдәм иткән дип уйлыйм хәзер. Ул сары чәчәкләрне җырладым. Урман юлында. Җомга бүтән җырлаган җырларым. Гел җырларга чыгам да, җырларга чыккач күз алдында ул басып торадыр һәр вакыт. Иң авыры беләсезме кайчан? Менә халык белән ынтыласың, концерттан соң халык тарала, зал уртасында бер үзең каласың. Ялгызлыкның иң авыр вакыты. Кай вакытта уйланып утырам мен әйтәм, ялгыз бүре бит. Ялгызлыкның әле яхшы яклары да күп. Кайсы яклары инде? Бөтүге астында ир белән хатын булып яшәү, этле мәшәле, дөньяга кирәкмәгән, ямсыз атмосферада яшәгәнче, ялгыз булу бик яхшы. Ә нишләп белән мәче? Бик матур яшәүчеләр дә бар бит. Бик матур яшәүчеләр менә яшәсен, бик матур итеп. Ә бик матур яшәй алмаган кешеләр бар. Бик матур яшәй алмагач, ул тормыш кирәкми бер кемгә дә. Менә хәзерге уен булса, мен шушындай тормыш ыгы-зыгысына барып эләктем. Ник беренче шушындай алама күренешенә күргәч тә китмәдем дип уйладым. Сәхнәдән. Сәхнәдән түгел. Тормышымда очраган. Түзеп яшәргә туры килде. Ә сез кияүгә чыккач дисезме сез? Әйе. Сез шулда кияүгә чыктыгыз. Ничә яшьтә кияүгә чыктыгыз сез? Кемгә кияүгә чыктыгыз менә шул гаилә тормышыгыз турында? Кемгә дә дип әйтәсем килми, 47 яшем белән алгайга чыктым мин. Ни өчен? Бик арадан филармониядә яшәгән вакытта гайбәттән менә шу кагы сугудан мен әйтәм, сәхнәдән китәм дип уйладым.
Аның сәбәбі шул болды. Керегі жоқ. Шушы қатты жан яфалап, жырлайым деп, интігіп, жүргенші мен айтам, ұшы ғайла қырып, бәлки мен айтам, шул ерседі бала тапқан кішілер бар. Ғайла қырайым деп ойлаған едім. Менен барып шықмады. Нәрсе сәбәп болды? Көп сәбәплер. Ол бүтін сәбәплеріні де ярып шығарып, міне шушы тапшырыларда сөйлесім келмей. Һәм бүгінгісі күніне еске аласым келмей. Сәхнә тұрды ма шулай сіздің арағызда? Сәхнә генә түгел, бик көп. Теге сәбәпләр булды. Әйтергә кирәк, ник кенә сәхнәмне ташлап киттем дигән көнгә төштем. Йөгерә кайттым. Анасын кайткач та бик бирелдем инде төшенкелеккә. Шул вакытта Салават Фатхетдинов Хәмдән апа булай идея этмә. Бу 2002 елны ул келіп, мені белән йөреп кайтады диде. Беренче концертта җырлый алырмын микән, хатта җырлый алырмын микән дип бардым. Җырладым, Аллага шөкер, дәвам иттем, бик матур итеп гастрольләрдә йөреп кайттым. Һәм бу сезнең сәхнәдәге икенче тормышыгыз башланды, икенче сулышыгыз. Бөтенләй яңадан туган кебек булдым. Теге кара уйлар, теге ана кирә бит әле ул шушындай хәлдә, теге булмаганны да бары итеп уйлый башлыйсың. Булмаганны да. Ана шу уйларымнан арындырды Салаватның концертка чакыруы. Миңа рәхмәтлемен. Эфирдә эй язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты Хәмдинә Тимергалиева. Сезнең иҗат тормышыгызның күп өлеше филармония белән бәйле. Мен шушы филармония белән бәйле чырларда әлбәттә кызык хәлләр дә булган, инде сезнең инде җаныгызны кыйган кызганыч чыраклар да булган, шулай бит. Һәм шуның белән бәйле вакыйгалар турында сезнең белән сөйләшәсе килә. 87 елна, 1987 елна тарификация килде. Безгә Мәскәүдән килделәр, аны төрле төбәкләрдән киләләр вокалистлар. Шул вакытта инде безнең 5 елга үтә торган тарификациялар. Ул вакытта минем директор белән бик киерен кийде. Мөнәсәбәтләр. Марат Абдрахманович Тазетдинов белән. Шуннан соң шушы конкурска әзерлек бара опера театрында. Беренче отделениедә Газинов Фарухшы белән Зөһрә Шәрифуллина, икенче отделениедә мин эшләргә тиешмен. Комиссияга. Әлбәттә инде ул тамашачылар белән. Беренче отделение бетте, икенче отделениене башлар алдыннан сәхнә эшчесе керде дә, башлагыз диде. Мин сәхнәне ачтыра башлаган идем, Марат Абдрахманович килеп кереп, кем ачтырды, кем рөхсәт? Менә бит Хәмдинә Тимергалиева кушты дип. И ул менә теге җыракка ибәрә торган сүзләр белән весь тетебатты калтырап торам. Ул момент бер кашанда онтылмый, әмма ләкин чыгып халык алдында җырлый башлагач, мен инде хәлгә килдем, калтырауларым бетте. Бик яхшы баянчы Ирек Калимов bütün концертымны шушы алып чыкты. Музыкантларым да яңа иде. Репетировать итәргә дә шул вакыт бирелмәде миңа. Шул хәтле авыр вакытлар булды. Икенче көндә килдем филармониягә. Жан түзми бит. Кирсәм Шагиев бүлмәсенә, анда протоколлар ята. Протоколны алдым да икенче этажга менеп китеп барам. Өчесен дә алдым кулыма. Алыйм әле мен әйтәм. Исрадат отделында бер кеше Шагиев та кая чыккан. Шуннан директорның секретары очрады. Сез Марат Абдрахманович, уны көтә. Киреп чыгыгыз, эзләде бүген. Әле анда бер кеше юк керди. Кирсәм, ишекне шакып кирдем. Здравствуйте, Марат Абдрахманович, вы меня искали? Да, милочка, я искал. Вы знаете, что вы дисквалифицированы? Москва комиссия совет. Так что вам придется на заявление писать меня. Шунан на увольнение дай. Меня там увольнять, если сможете, дедом.
Мен бөт протоколны оқыдым. Менә ұзақламай Алла берсе болдыра алсам, вақытым жетіп китабымны наконец-то шығара алсам, мен ол протоколны оқыям, онайга китабыма. Нәрсе жазылған протокол? Протоколда бик зор бая берген Зарасилова Мәскеуден келген главный вокалист. Мында Қозандағы вокалистлар мені мимо тональности жырлайды, мені громко поет фәлән деген. И оркестр Шутиков Анатолий Иванович хәзердә эшләй филармонияда, шушы уникальная певица деген. Зарасилова енді әйткән уникальный голос, уникальная певица, татарская Мария Мордасова деп әйткән. Поднять, значит, ставку, допустить концертной деятельности. Мен шушылай тұрып қалдым. Мен айтам, увольняйте, мен маратып тұрып қаншыға. Мен істелеген білем бит қазір. Увольняйте, если сможете дегенім. И башын ха-ха-ха деп, башын ортқа ташап көлді. Я не могу увольнять. Я тебя уволю, дей. Попробуйте, мен айтам, если сможете. Я вас в суд подам, дедім. Шығып кеттім да, ишікні теге яқтан итіп тұрып тептім, үстен оқшарла қойылып қалды. Мен филармонияның қопқасын шығып кеткен вақытта секретар шорттан егіріп келедір. Марат Абдрахманович вас совет, потому что шушы қатылы кісіден мысқыл ету боламын. Менің қолда протокол. Көрсетті менің протоколны. Вот, протокол мен айтам. Кто московская вокалистка, мен айтам, меня оценила. А остальные, мен айтам, меня не почем. Шушы айтып, секретар егіріп келе, менің оның білен сөзім жоқ бен айтам. Мен барам әлі юғарыға дейдім. Кірір кішім бар дейдім. Ол уақытта кірір кішім болмаса да. Әрі шектірдім. Мене шушылай тіргеуқларға тұры келді өзімді. Ондайлар, случайлар бек көп болды. Я не послушная была директор үшін. Міне, бунтар құлықсызның. Әйе. Жүрегімді бунтар, керек маскішіге баш еген жоқ. Имемді. Аллаға шүкір 70 yaşıma жеттім. Име яшәкмін да. Çünkü Allah Тағаладан берілген жырым бар. Менің яқлаушым. Хамдин апа, бір сұрау берейім әлі сізге. Нешік кіне болмасын, біздің бетінің артист халқы усал тілі де, тамаша біздің татар халқы да тілге аста. Ләкин шушы Хамдина усал, Хамдина былай, соғыша, шундай түрлі сөзлерге, шоярып, қатыш айтылген сөзлерге, сіз арға өпкелейсіз ме? Өпкелемейм, көбісі аның дұрысты көрбейді. Мені өтік білен соқты деген, аны Алмас Хамзин кіші күлдірір үшін ойланып сахнаға шығарған. Соғыша деген нәрсе ол филармониядан шықты менің коллегаларымнан Орта Азия шәһәрләрендә, Ош шәһәрендә йөргән вакытта мен һәр вакыт 12 сантиметр каблы кулы туфли киеп йөридем. Көндезге саат 12-ләр тирәсендә мен ресторанга төшәм ашарга. Һәр шәһәрдә гастрольдән кайтканнан соң инде икенче көнне. Шуннан шәшне акабыяттым, нишкә озынмын ресторанда ашап чыкканнан соң миңа бер казак җегете иярде. Ир кеше, казакныкы. Девушка 50 рублей, 100 рублей. Менә гостиницаларда шундай Россиядан килгән хатын-кызларга шундай нәрсә бар бит ул элек гостиницаларда. Мен 4-нче этажда тора торам. 4-нче этажга менеп тә җиттем, әйләндем дә тибеп ташырдым. Тәгәрәп төшеп китте. Илхам абый группасында икенче артистка кабул иткәннәре Илхам абыйга ул вакытта бер генә антураж, бер генә җырчы. Шундый правиласы. Не өчен Илхам абыйның сольный концерт. Аның правиласы шундай иде. Ике кеше булгач, безнең директорыбыз инде һәр вакыт бер Илхам абыйга бер генә кеше калдырыр өчен эш башлап җибәргән иде. Шуннан мине Илхам абый группасына алырга тырышу башланды. Алып ташлау. Камил Басиров дигән кеше бар иде. Шушы кешене тибеп очраган вакытта ул үтеп китеп бара. Туры килде. Совпадение. Шуннан кайткач, гостиницада Хамдина сугыш оештырып йөри.
үстен жалыбы. Ол бик жалып шықшы. Шуннан шыққан сөз мен. Шуннан шыққан сөз. Әлі бит әлі аны мені көрелмегенлерді өтік білен соқты дегеш. Ол шулай. Не білмейсіз мұны, ол шулай деп айтушылар бар бит. Ғайбет шуннан тарала бит инде ол. Ғайбет шуннан тарала. Мен қазір енді ол атларда қиын еді. Құдай бірәрсі бірінерсегені сөйлесе ярар еді. Әшімнен отырам. Қазір қызық. Қазір қызық та ол бек популярлашуның бір яқшы шыры ол. Bu şorası. Bugün günde bigirek de. Bugünkü günde bigirek de. PR degan nebir var. PR'ını da bit akıllı etip PR yasarga kerak. Elbette, elbette. Bigirek bu tege tuzga yazmagan oңғыра PR'lar işler bit. Kişi sanmastay. O şın мәгънәсендә sanırlık буларга тиеш PR. Elbette şulay. Мен шулай уйлыйм. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, кемнәр әлегенә безгә кушылдылар. Кунагыбыз Хәмдинә апа Тимергалиева. Сез бүгенге көндә дә чыннан да яшьтәшләрегез белән, үзегезнең чирдашларыгыз белән чагыштырганда, сез әле авылы һаман сәхнә тотучы артистларның берсе. Бу бик сөенечле, куанычлы күренеш. Көчле рухлы булганмын. Шул хәтле җырлатмасы өчен аркылы төшкән моментлар булды бит. Әнә шушы минем турыда җүнсез атмосфера тудырган артистлар алар берсе дә бүгенге көнне сәхнәдә. Кеше башынан йөреп кеше булып булмый бит ул. Әлбәттә шулай. Үзеңә кеше булырга кирәк. Чиста күңелле булырга кирәк. Менә бик каты көнләшүдән, артистлар арасында көнләшүдән бер-берсенә аяк чалулар. Астан гына. Сен елларга башты. Астан гына. Ана ул бөтенләй кирәкмәгән нәрсә. Менә мине куягына чыгарсалар да мин Хәмдинә Тимергалиева булып чыгам. Башта чыгаралармы, концертта уртада чыгаралармы? Соңгы концерт бітірге шығаралармы? Әлі хатта шушындай нәрсе бар. Концерт бітірген артист ең яқшы артист деп санаушы. Түгі аңғы менге біздің артистларыбыз да жоқ түгіл бар. Қоя шықсаң да, мен бет екінші кіші болып шықмайым. Өзің болып шығасың. Өзім болып шығам. Мен Әлфия Абзалова болып шықмайым. Мен Хәмдинә болып шығам. Хәмдинә бит мен. Менә шушы нәрсәнең айырмасын айық ақыл белән уйлый белмәгән артистлар әлбәттә инде начар атмосфера тудыра артистлар арасында. Әлбәттә, менә бу әйбер бар инде ул. Электән үк килә торган әйбер. Менә шулай да хәзер әйтик бит инде, менә берәм югалалар, китеп баралар дип, Илһам абыйлар, Әлфия апалар киткәч, сез менә күңелегездә менә шу юксын усагыны бармы аларның хәзер? Беләсез менә нәрсә, теге мен балкыртлар караган кеше бит. Балкыртының иң беренче анасы чыгып эштисә, оят уза. Илһам абый белән Әлфия апа киткәннән соң безнең сәнгатебез атасыз, анасыз калган кебек хис иттем. Менә. Илһам абый белән мин бит бер коллективта эшләгән кеше, аның группасында эшләгән кеше. Әлфия апа белән һәр даим очрашып, концертларда очрашып тордык. Менә бер сүзләргә караганда, ишеткән сүзләргә, башта сезне Әлфия апа кабул итмәгән дигән сүзләр бар. Шуннан да шулаймы? Ул әйтергә кирәк, бәлки булгандыр инде. Ул табигый хәл. Әлфия апа өлкән яшьтә мин килгән вакытта, мин яшь. Бу табигый хәл. Әгәр дә шулай булган икән, шын мәгънәсендә аны инде бер төрле дә гаепләп булмый. Юк, инде гаепләп түгел, менә факт буларак кына әйтәм инде. Ләкин тора бара бит, сез дуслар буларак ул сезне бит инде яратып сөйләде. Әлфия апа мине һәр вакыт зурлап сөйләде. Мин Казан шәһәрендә иң беренче бенефис эшләгән кеше бит. Миңа хәтле бер кеше дә үткәрмәгән. Шул бенефистә Әлфия апа килеп миңа бик зур бәя бирде. Хәмдүш, син бит сәхнәдә Алиһа диде. Ул минем бөтен язмаларымда бар. Әлфия апаның бу сүзләре. Илһам абый гомумән мине бик яратты. Мине теге авыл кешесе буларак да яратты, җырчы буларак да яратты. Һәм хатта хатын-кыз буларак да яратты. Илһам абый мине бик каты яратты. Менә бу турыда бер дә әле тамашачылар да ишеткәне булмагандыр. Юк. Күзе төшеп йөрдеме сезгә? Илһам абый менә хәзерге вакытта мен инде Илһам абый
кеткеннен соң ойлап отырам. Аның бик миңа қарата шундай үміті бар еді. Илһам абай, мен айтам, мен яш бит, сен қарт дедім менің арға. Үпкелемеді ме? Илһам абай үпкелей тұрған кіші түгіл бит ол. Біздің арада сөйлесу болды. Отырды. Шулай ма? Әміне Илһам абай кеткеннен соң ойлап отырам, шуңа ішімде, жүрегімде нендейдір өкіну бар. Нендей өкіну? Міне шу Илһам абайның шол сөздерін қабыл етмәйінгі. Біз бик матур пара болған болар едік, екі жыршы. Әненде жыршы әлі ол? Әйе. Әвәтті шулай. Әненде сөйлеші болған сіздің арағызда? Теге Илһам абай өлгеннен соң бұл сөзін айту дұрыс болар ма екен енді ол? Аны білушілер бар. Біздің білеші кісілер біле. Илһам абай тақдим жасады ол миға. Өз уақытында. Бұл дұрыс хал, маның шын дұрысын білуші кісілер бар, есенлер. Әйе. Сіз енді кері қоқтығыз, енді яш айырмасын? Кері қоғығына түгіл, мен яш едім ол уақытта. Анасын ол уақытта бет енді мен тігі кішіні шаратқан едім. Жүректе орын Менің жоқ. жүрегімде ол еді. Тұрмышын ойлап қараған вақытта мен бет жыршы боларақ бек бақытлы кіші. Не үшін ме? Бейік татар халқының екі аяқлы теңдерсіз Құдайдан берілген жыршылар арасында ішледім бетмен. Ол Ғабдулла би өзі нейтіра. Аның группасында ішледім. Ол Илһам абай нейтіра. Эмил Жәләлетдинов нейтіра. Міне бет нендей бейік кішілер янында ішлегенмін. Шыны тұра аңлайсың. Демек, сіздің сәхне тұрмышығыз бек бәхетлі болды. Шәхси тұрмышығыз бәхетсіз деп айтасыз ма? Бәхетсіз деп айтмайым. Шәхси тұрмышымны бәхетсіз деп айтмайым. Чөнки дұрысын гына айтқан вақытта өзім тілеп алған жазмыш. Кіші өзінің тұрмышын өзі түзі. Өзіңіз ялғыз болырға тіледіңіз міне? Өзім тілемедім, шулай келіп шықты. Әйе. Шулай келіп шықты. Yazmıştan uzmuş yok. Şulay yazılgan demekler. Şulay yazılgan. Men yaratkan meni yaratmadı. Meni yaratkanlarını men yaratmadım. Şulay kelip çığa bitinde. Men yaratkan, men sevmegen meni üzülüp siye, men yaratkan meni yaratmay. Deyipnin sizlerince aytkanda. Onun karakterim, etki yanında üskenge kurem eken benim karakterimde yalğızıрақ. Мен мына үйде бір өзім, мен тыныш, сол ялғызлықны яратамын. Сіз аңа көніккенсіздір бәлкім? Бәлки көніккенміндір. Онан соң бұл гастроллер білен тұрмышқа шығу деген нәрсе, ол бик проблемна вопрос. Не үшін дейсен, әлік бит кварталға шеп кетіп, 51 концерт қылыбыз. Міне Ғабдулла би білен 3 айда 10 күн жырлап қайттым. Ғадай еркіші күтіп тұрам. Шулай. Ғадай қатын керек мен. Ғадай кішілерге үйде қатын керек. Өзі біздің арада, менім дәуірде, мен шығарлық, мен тұтып алырлық. Тең болырдай. Кандидатура тапмадым. Ярлар болмады ма? Тең болырдай. Бәлки болғандар енді ол. Көңіл көзі көрмәсе, маңғай көзі бұтақ тешегідей. Көңіл көзім көрмәгендір бәлки. Мені яратушылар бәлки болғандар. Бана етіп болмай бейді. Өз араңда, міне әртістер арасында біздің матыр-матыр ғайлелер болды бейді ол уақытта. Бір-бірсін тауып, әртістер арасында. Әлі де барлар. Сіз айтасыз, бала шақтан гүл мен өз алдыма жырлап үйрендірем дейсіз. Гүл, қазір бар маңдайға дәтігіз? Бар. Ненде жырмай, көңілігізде гүл жырлап үйрендірем? Мен өзім сезмейм. Көңілге мына шұрша келеді. Мен аны өзім сезмейді қалам. Өзінен өзі, шоның білен тумаштан туға шулайдыр енді ол. Ненде жырлы жырлап бересіз? Қазір ме? Тірісін жырлайым. Жырлағыз әлі? Міне әлі юбилейіма жырлайсын бар. Бір күн әлі үшін жырлап көрсетайым.
Өтіп кіне кеткен бұл өмірінің ортыларынан шығыпла сызғырдым. Сіздің міне тыңлайсың, бүгінгі күнде фонограммалар білен зыңлап тұрған эстрадында янашасында міне тұтып, жеңіл генә әйттеріп, шундай иттереп җырлый алуы субханалла, бик зур соклану тудыра. Гомеремдә фонограммага авыз ачмаган кеше мин. Шулаймы? Гомеремдә. Афарин. Афарин. Афарин менә шуннан да авыз тутырып әйтә аласыз бу турыда. Бүгенге көндә бит әле ул горурлык булып яңгырый. Менә нәрсәсе кызыганың. Менә 70 яшында булай җырлый алгач, Худайга рәхмәт дип йөрим инде. Аллага шөкер. Менә шушы 70 яшыгызда тормышыгызда иң зур үкенечегез нәрсә булды? Hay. Менә еллар үтү белән гомер кыскарып бара инде. Шушы калган гомеремдә җырлыйсы җырларымны җырлап бетерсәм ярар иде. Ансы теләк, үкенеч менә шушы шуны эшләмәдем дигән үкенеч. Үкенечме? Әйе. Үкенечләрем күп сеңрем. Сугыштан соң без теге хатын-кыз очучылар киносын карыйдырык бит. Сугыш вакытындагы. Минем бик каты очучы буласым килде. Летчица. Анасын телевидениедә балериналарны күргәч, балерина буласым килде. Уйлап торам, бәлки мин әйтәм шуларның берсе булыр, мен шәһәрдә үскән булсам. Булыр идегез, әнишләп юк. Сезнең рухи яктан эштән көчле кеше бит сез. Менә кайсы вакытта теге үкенгән кебек итәм. Әйе. Шуларга. Эх, дип. Олай дип уйласаң, үкенәм дип уйласаң, бу тормышымда татар халкы алдында башымны иям, халык мине җырчы буларак яхшы кабул итте. Әйе. Үкенергә оят булырга тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә шулай. Нәкъ шулай. Иң зур югалтуыгыз менә бу тормышта? Иң зур югалтуым беренче мәхәббәтемне югалту. Ул һаман сезне әрнетә, шулаймы? Күңелне әрнетә, нишләп шушындай эш эшләдем икән дип уйлаган вакытларым бар. Менә әле сөйләшеп утырабыз сезнең белән. Әле дә күз алдымда шулай. Мен аңардан уем белән бер кашында аерылып яшәмәдем, гел уемда булды. Беренче мәхәббәтне җырлаганда, димәк, сез аны гел үзеңә китергәнсез инде. Гел мәхәббәт турында җырлаган вакытта менә соңгы сөюне җырладым мин. Гел шуны күз алдына китереп җырлый. Мин һәрбер җырымны аны күз алдына китереп җырлый идем. Менә соңгы елларда мин Салават кунак итеп чакыргач, Альфред Якшембетов белән Рөстәм Закуан сүзләренә бик күп җырлар иҗат иттем. Кеше ярата торган. Ул җырларны кайсын гына тотып алып җырласам да халык ярата. Ныгытып кабул итә. Сабый чак дигән җырым бар, аны җырлаган вакытта гомумән халык елап утыра. Чөнки ул һәрбер кешенең тормышыннан үткән вакыйга, әниләр турында. Әниләрне югалту турында. Сагынасызмы? Мин нык әткәй белән кино сагынам. Алар сагынырлык кешеләр. Әтияне кемгә дә кадерле инде, кемгә сагынам. Бөтен кешегә дә кадерле. Агабый белән Акбабай булып киттеләр алар. Авыл җирендә теләсә кемгә анда исемне бирмәйләр. Минем әткәй бик акыллы. Үзе сугыштан соң кайткачта төрмәгә утырталар бит әле. Аштан үләргә җиткән халыкка шәшү орлыгын таратып бирә дә, өстеннән жалоба язалар, тагы утыртып куялар минем әткәйне. Менә шушындый кешеләрнең балалары мин. Әнкәй бик каты уңганы. Ул теге ирләр белән бер рәттән урманда бүрәнәләр чыгарып йөридер әркәс дигән җирдән. Менә шушындый ныклы рухлы кешеләр мине тәрбияләгән. Шуңа да шундай. Менә инде тапшырыбыз ахырына якынлашканда, тамашачыларыгызга нәрсә әйтәсегез килә? Ходай исән сау булсыннар.
Мине тамашачылар минем өчен иң кадерле кешеләр. Мине бит халык үстерде. Менә шушы тормышта күргән ыгы-зыгы авырлыкларымны берсен дә халык кабул итмәде. Мин ничек бар шулай итеп яратты мине татар халкы. Башымны иеп рәхмәт әйтәм. Без исә инде үз чиратыбызда тамашачылар да миңа кушылыр дип уйлыйм. Сезне шушы зур юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Бер үк әле менә шушы Хәмдүнә дигәндә сәхнәләр дер селкенеп титрәп торсыннар, тамашачылар алкышларга күмсеннәр сезне. Һәм әле без сездән бик күп мотор җырлар көтәбез әле. Сезнең әле тавышыгыз көр, һәм әле шулай бик күп еллар дәвам итәр дип ышанып калабыз иншалла. Бәйрәмегез белән сезне. Рәхмәт, мин инде халыкка көлдереп йөрим. Кызыксынучылар бар бит. Хөрмәтле тамашачыларым, мин әйтәм. Мин әле үлгәч тә кире терелеп 3 көн селкенеп торам дип көлдерәм. Ул турыда сөйләшмик, исән-мин булып гомерләр язсын сезгә Аллаһ Тәгалә. Хөрмәтле башачыларыбыз, инде безнең белән булганыгыз өчен ихлас күңелдән рәхмәт сезгә. Тагын бер атнадан очрашырбыз, Алла теләсә.